Әссәламу алейкум. Вәгаләйкүм әссәлам. Фатия апа, сез, Җаным. сезгә продуктовый набор китердек. Ага, нәрсәләр бар соң анда? Нәр мин ашамый торган әйбер түгел микән? Бу иң кирәк булган ризык. Инчулайма. Әйе, гречка, макарон, сгущенное молоко, Ярар. пряниклар һәм башкасы. Мин куйсам буламы менә монда гына? Менә монда куйсаң. Авыр ул. Ярар, Син ярар. аны әкренләп кухняга нитерсең. Ярар, ярар, Шикәр, он. Ярар, исән-сау гына Аллага тапшырдык та Аллага тапшырдык, рәхмәт яусын. Шушы Ярдәм мәчетеннән ана шул бик авыр вакытында шуның хәтле булыштылар. Бик авыр җаттык бер вакытны. Без икебез дә бит шулай авыр җатабыз. Бу Ярдәм мәчетенә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шуның хәтле, дисви, дөресеннән дә, Ярдәм мәчете исемен дә ярдәм итеп куйганнар икән, белеп куйганнардыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә Бик зур рәхмәт. канәгать шуның хәтле. Алланың рәхмәте яусын.